Хәерле иртә, Фәридә, хәерле иртә, хөрмәтле тамашачылар, милләттәшләр. Иртә дә, кич тә, көн дә дип эндәшә алабыз, чөнки җиһанның төрле почмакларында карыйлар бит бу мизгелләрдә. Шулай, шулай. Язлар белән, чыннан да матур мизгелләр, кошлар сайрый матур итеп, ә менә әле студиягә килгән вакытта машиналар әз, халык йоклый, әле бик аз уянучылар, ял көне, йокы сәгатьләре күпләрнең, шуңа күрә матур мизгелләр, чыннан да, язлар рәхәт мизгел, һәрберебезнең күңеленә дәрт, рәхәтлек. Без инде бигрәк тә иҗат кешеләре, сәнгать кешеләренә тагын да рәхәт мизгелләр дип уйлыйм. Яз алып килә инде ул. Күп нәрсәне алып килә. Табигать уяна, әлбәттә. Сез дә уяныгыз. Күпме йокларга була. Казанда таң атты. Казанда иртәнге сәгатьләр, ә сезнең төбәкләрдә инде кайсыгыздадыр инде көннең нәкъ кызган үзәгедер, кичке якта караучылар да бардыр безне. Кайда гына яшәсәгез дә, кем генә булсагыз да, без сезгә хәерле иртә, хәерле көн, хәерле кич дип эндәшәбез. Әнә шушындый шаяру кайтылышы язылган җырлар белән турыдан-туры эфирда тапшыруыбызны дәвам итәбез. Инде яшел болыннарда, аланнарда төшкән шушындый якты, матур җырларны күргәч, әлбәттә, күңел җәйләргә ашкынадыр. Мәшәкатьләр дә онытылып киткән сыман, Зөфәр абый менә әле аралашып алдык та, адәм баласының тормышында мәшәкатьләре дә, шатлыклары да бер-бер артлы иелеп килеп кенә тора дибез бит. Сезгә мәшәкатьләрне җиңәр өчен бу тормышта иң беренче нәрсә ярдәм итә? Чыннан да, ул бит тормышның михнәте дә була, рәхәте дә була. Мин инде уйлыйм, әгәр дә адәм баласы бу дөньяда, бу яшәештә михнәтне күрмәсә, аның рәхәтен татый алмый дип уйлыйм мин. Чыннан да, без инде ул Михнәтләрне дә күргән балалар, инде нәрсәгә әйтәсем килә, безнең бабалар, әбиләр, әти-әниләр күргән авырлыкларны күрергә язмасын, чөнки алар ачлыгын да күрделәр, сугышларын да үттеләр, торгызу чорларында да, торгынлык чорларында да барысын да үттеләр, шуңа күрә була инде ул, бигрәк тә ир-ат затына төшергә тиеш ул авырлыклар, авырлыкларны күтәрергә тиеш, үзенең иңенә алырга тиеш. Тормышта ира, шуңа күрә оптимизм дигән мәгънә тормышта мин һәрвакыт үзем белән бергә яшәде. Шуңа да туганнарым да һәрвакыт әйтәм, оптимистлык рухы булса, нинди генә кыен хәлдән дә чыгарга була. Шуңа күрә яшибез әле Алла бирсә, тормыш итәбез, киләчәк алда. Шуны әйтәсем килә, бу булган сугышлар гына безгә килеп җитмәсен. Ил көннәребез тыныч Әйе, аның сугыш инде теге өченче бөтендөнья сугышы дип әйттеләр, кайчан булыр икән дип, ул инде күптәннән бара. Ул чыннан да бара ул сугыш, инде ул кемгәдер кирәк ул. Кемдер аннан файдаланып акча эшли хәйран гына, кемдер баеп кала. Аның турында инде һәрвакыт, һәрдаим сөйләп торалар. Шуңа күрә безнең илләребезгә килеп җитмәсен. Гаиләләр, тормышлар бозылмасын. Шуңа күрә шушындый э, матур язгы иртәдә, шундый язгы көннәрдә кем инде сугышлар теләсен, кем начарлык теләсен. Барыбызның да күңелендә яхшылык булырга тиеш. Мәшәкатьләрне дә шатлык итеп, елар чакларда да көлгәләп яшәргә язсын. Шулай итеп, менә ир-егет күтәрергә тиеш иң беренче гаиләдәге бөтен авырлыкларны дидегез. Нәкъ менә шушындый ир-егет исеменнән килеп ирешкән безнең алдагы хатыбызны Монда бүген саллы гына җыелган хатлар. Сөбханалла гына җыелган бу хатлар дөрестән дә. Миңа бик әллә ни сораулар бирмәгез. Син дә, Фәридә, тамашачылар хат күп, хатларны укырга кирәк, котлауларны. Менә беренче котлавыбыз. Кадерле хатыным Әхмәтова Зәфирә Сөнгать кызын бергә гомер итүебезгә 45 ел тулу уңаеннан ихлас йөрәктән котлыйм. 45 ел, сөбханалла. Моннан 45 ел элек ямьле апрель аеның 16-сында башланган парлы тормыш юлы бүген дә балалар, оныклар тавышыннан шау-гөр килеп матур дәвам итә. Киләчәгебез дә якты, матур булсын. Аллаһ Тәгалә сәламәтлек белән тигезлектә яшәргә язсын. Ихлас бәйрәм сәламнәрен ирең Закир Миңневәли, балалар һәм оныклар юллый дигән. Дөрестән дә бик матурлап язганнар. 45 ел гомер. Үзе бер адәм гомере бит, үзе бер кеше гомере дип әйтәбез. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, инде сез дә безнең әңгәмәгә кушыла аласыз, үзегезнең якыннарыгызга сәлам сүзләре юллый аласыз. Аларны шулай ук смс хәбәрләр итеп тә язып җибәрергә мөмкин. Зәңгәр экраннарның аскы өлешендә күргән телефон номерлары буенча ТНВ сүзе белән теркәргә онытмагыз. Без исә бүләк булып барып ирешәчәк җырларны тыңлап алыйк. Турыдан-тур эфирда тапшыруыбыз дәвам итә. Бүген 13 апрель, нәкъ менә бүген, бәлки сезнең якыннарыгызның, дус туганнарыгызның, кадерле кешеләрегезнең истәлекле бәйрәмнәредер. Аларны турыдан-туры эфирда тәбрикли аласыз, җырлар бүләк итәбез. Әле тагын җырлар сайлаганда йолдыз тамгалы санны ачасыз икән, инде бүләкләр дә булачак. Зөфәр Билалов та Татарстанның халык артистыннан нинди бүләкләр икәнен без бераз гына соңрак әйтербез, чөнки безгә инде Мәскәү каласыннан ук тамашачысы элемтәгә чыккан шушы мизгелләрдә. Саулармысыз, сез турыдан туры эфирда. Исәнмесез, Фәридә. Тыңлыйбыз сезне. Мин э, мин Мәскәүдән шалтыратам. Бүген э, Рафаилымның туган көне улымның 30 яшь туган көне. Алло. Әйе, әйе, ишетәбез сезне. Мин аны котлар ием, туган көне белән теләр ием озын гомер, сау мәхәббәт, тынычлык, гаилә иминлеген, игеллеген, баласының тынычлы, бәхетле тормышларын күреп яшәсен ие. Мин горурланам туганны бирле. Хәзер ул минем өчен атасы урында калган, атасы миңа китте. Булсын бәхетле ие, һәр ана тели баласына бәхет. Балам, сиңа кирәк булса, күкрәгемнән кайнап чыккан йөрәгемне бирер ием. Авырлыклар килмәсен тормышыңда. Только яшел юллар булсын. Эшеңдә зур уңышлар. Амин, шулай булсын. Инде күңелләр тулып китүе табигый хәл. Ана теләкләре һич киртәләрсез кабул була дип юкка гына әйтмиләр. Менә шушы мизгелләрдә теләгән барча изге теләкләрегез кабуллардан булсын. Ә менә җырларны үзегезгә сайларга тәкъдим итәбез. Башта, әлбәттә, башкаручыларның исемлегенә күз салу мәслихәт. Венера Ганиева, Илмир Газизуллин, Энҗе, Энҗе Шәймурзина, Салават, Айгөл Бариева, Зөфәр Билалов башкаруындагы җырыбыз да бар. Алсу Хәбибуллина, Рәсим Низамов. Кайсысын сайлап карыйбыз? Үзе шикелле матуррак бер җыр. Үзегез сайладыгыз. Ничәнче санны ачабыз? Җиденче. Менә мөселманнарда җиденче сан, иҗат кешеләре дә бик ярата торган сан, дөрестән дә җиденче санны ачып карыйк. Нәкъ менә шушы җырыбыз инде алдагы мизгелләрдә яңгырар, берникадәр сөйләшеп алганнан соң күңелләре тулып китә әниләрнең, дөрестән дә үзебезнең дә күзләргә яшьләр килә. Зөфәр абый, менә беләм, сезнең дә туган яклар белән элемтәләр, Аллага шөкер, өзелми. Юл буендагы бик матур авылыгыз, бик матур мәчетләрегез. Әйе, чыннан да матур. Хәзер теге Шәледән Саескан тавы авылына бит инде туры юл салынгач, гадәттә Азнакайга да шул юлдан кайтабыз, Чаллы юлы аша, Шәле аша. Минем авыл юл читендә генә кала, матур булып шулай әзрәк кенә үзәнлек, үзәнле җирдә. Чыннан да 100 елдан артык яше булган мәчетебез бар. Яшь мәчет тә бар. Авыл, безнең авыл шунысы сөенечле, авылыбыз юкка чыкмый. Киресенчә зурая, үсә. Хәзер инде авыл тирәсендә йорт салам дисәң, алырга урыннар да юк. Урыны да юк. Ике авыл кушылып бетте бугай инде. Казаклар белән безнең авыл арасы бер чакрым. Шушы бер чакрым ара инде тоташып бетте. Анда йортлар салалар, яшьләр кайталар. Казанда эш итеп, безнең 70 кенә чакрым булгач Казанга. Шуңа күрә бу бик тә сөенечле, чыннан да, димәк, авылда нигезләр бетми. Ул теге безнең бит инде әби-бабайлар, әти-әниләр инде алар дөньяны калдырып китәләр, ләкин шулай да шушылай авылның нык булуы, ул димәк нигезләр дә саклана дигән сүз. Милләтнең, гомумән татарның киләчәге өчен безнең халкыбызның, ул бит һәрбер бөртектән, һәрбер гаиләдән, һәрбер татар гаиләсеннән, һәрбер бәләкәй генә авыллардан тора бит ул милләт. Әлбәттә, аның нигезләре сакланса, димәк, аның мәдәнияте саклана, теле дә саклана. Бу Балалар тавышы тынмаса, балалар бакчалары гөрләп эшләсә, дөрестән дә Барысы да бар авылда, Аллага шөкер. Балык бистәсе якларына чыкканда сезнең авыл аша еш үтәргә туры килә. Шул хәтле күңелемә рәхәт булып китә, ак яулыклы әбиләрең дә гәпләшеп утырганын күрәсең, җәйге якларда бигрәк тә капка төпләрендә бала-чаганың чыр-чу килеп йөргәнен күрү, бу инде күңелгә ниндидер бер сүз белән генә аңлатып бетерми торган, рәхәтлек бирә торган мизгелләр. Менә шушы манзарага куанып яшәргә язсын һәм кайткан саен сезгә дә куанып килергә язсын. Әле бит сезнең үзегезнең туган йортыгыз да олы юл буенда гына, якын гына, кул сузымында гына дип әйтеп була. Үзәктә. Үзәктә. Инде алдагы хатыбызны да укып алыйк. Бу безнең шулай ук милләттәшләребез шаулап, гөрләп яши торган зур татар авылының берсеннән килеп ирешкән. Свердловск өлкәсенең Әртәш-Егер авылында яшәүче абыебыз Мөҗип улы Сәетгәрәйгә 15 апрельдә 65 яшь. Абый, туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа нык тазалык, алдагы бәхетле таңнарың озын гомерле булсын. Җаныңда бу тормышка карата дәрт, дәрман сүрелмәсен, йөрәкләр һәрвакыт парлап типсен. Моңга, назга күмелеп, ата бәхетең тоеп, Бибисара еңгәбез белән игезәк, игезлектә яшәгез, яшәгез. Эш гамәлең синең маяк кебек, киңәш сүзең булды таманга. Мәрхәмәтле үзең сокландыра, кулларыңнан гөлләр тамганда. Иң изге теләкләр белән сеңлең Гөлминур, киявең Рамазан дигән. Бик матур итеп язганнар. Инде бүләкләр турында әйтә башлаган идек. Нинди бүләкләр икәнен әйтеп өлгермәдек. Фәридә, Беренче менә өлештә нинди, кайсысын бирәбез? Кайсы дискны Кайсында тапшырабыз? ярый, син теге кинәт кенә шалтыратып, кул астында нәрсә бар, шуны эләктереп килдем. Бу безнең инде азаккы альбом дип әйтмим, бу безнең Зәйнәп белән җырланган җырлар, бик матур җырлар монда тупланган. Бусы Э, мәхәббәт хакына, мәхәббәт хакында дигән бик матур җыентык. Шәхсән үзем бик яратып тыңлый торган җыентыкның берсе. Бу инде беренче өлештә турыдан туры эфирга шалтыратып тапшыруыбызның беренче өлешендә э, җыр сайлаганда йолдыз тамгалы санны ачкан тамашачыбызга бүләккә булачак. Әле икенче өлешкә дә бүләгебез бар. Анысын әлегә әйтми торыйк, сер булып торсын. Бөтен серләрне бер юлы ачып бетермиләр. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, инде Татарстан Яңа гасыр һәм ТНВ Планета каналларында Реклама чыгарылышы, аннан соң вәгъдә ителгән җырларыбыз да булыр, бездән аерылмагыз. Үз бәхеткәемне табырмын дип җырлады Энҗе Шәймурзина. Инде бәхет төшенчәсен һәрбер адәм баласы үзенчә аңлый, нәкъ менә үзебез аңлаган бәхетне табып гомер итәргә язсын һәрбарчагызга. Турыдан-туры эфирга элемтәгә чыгу өчен телефон номерларыбызны исегезгә төшерәм, 81 74 Таттелеком, Телесат һәм Тогут элемтә компаниясеннән шалтыратучылар өчен. Әгәр дә Никсә телефоныннан шалтыратасыз икән, 07223 тапшырның коды 16 16 тамгасын да җыерга онытмагыз. Зөфәр абый, менә яз э, канатланган чор дип әйтәбез бит инде. Үзегез үк әйтеп алдыгыз, дөрестән дә ничектер иҗатта да үзгәрешләр сизелә дип. Сезнең иҗатта соңгы арада нинди яңалыклар, нинди үзгәрешләр бар? Э, яңалыклар дигәннән, э, без инде Казанда октябрь аенда өч концерт эшләдек узган елны. Шуннан соң бик алай зур гастрольләргә чыкмадык. Зәйнәпкә әйттем, ул инде теге чабыш аты кебек, Сабантуй җиткәндә чабыш атлары бит инде ургыла башлыйлар э, чабышка. Зәйнәп тә шулай. Э, әзрәк кенә э, ял итик дидем, музыкаль пауза, тайм-аут. Тайм-аут. Алырга булдык, шуңа күрә һәрвакыт иҗаттабыз. Бик күп авторлар, бик күп гел күрмәгән, хәзер интернет заманы булгач кына безне эзләп табалар. Бик күп җырларны тәкъдим итәләр. Хәзерге вакытта шул җырларны эшкәртү өстендә эшлибез. Көзге айларга, октябрь башларында Казандагы концертларыбызга әзерләнәбез. Шуңа күрә Чакырган җирләргә барабыз, куган җирдән китәбез. Ә иҗатта һәрвакыт, һәрвакытбыз һәм, әлбәттә, шушы октябрь айларында безнең инде зур турнирлар башлана һәм шушы программаны әзерләү өстендә һәрвакыт эшлибез. Туктап торган юк, чөнки мин әзрәк кенә теге әкренәйсәм, Зәйнәп һәрвакыт төрткәли, тарткалый. Шуңа күрә Зәйнәп нык иҗатчан кеше инде ул, шуңа күрә ул иҗат итәргә яраткач, мин аннан калышырга тиеш түгел. Аллага шөкер. Әле мин элемтәгә чыкканда да бит студиядә җыр яздырадыр идек дип җавап бирдегез. Әйе, нәкъ шулай. Яңа җырлар. Студиядә яңа җырлар яздырып, яздыру белән мәшгуль идек. Һәм ул эшләр әле дәвам итә. Эшлибез. Көзге, менә көз көне концертлар дидегез. Инде көз айларын дөрестән дә Зәйнәб Зөфәр ае дип юкка гына әйтми торганнар. Октябрь айларында инде, әйе. Көтеп Көтеп торалар тамашачылар, даими тамашачылар инде беләләр, нәкъ менә шул чорда концертлар була, нәкъ менә шул чорда гастрольләр башлана. Ләкин гастрольләр инде көз көне булганга карап, ел буе эш туктап тора дигән сүз түгел. Юк, аның бит кухнясы бар. Безнең тапшыруда да эш туктап тормый, кадр артында да шау-гөр килә кызларыбыз, егетләребез. Инде без дә алдан хәзерләнәбез тапшыруга һәм менә шушындый матур хатларны да җиренә җиткереп укып, тамашачыларның күңеленә барып ирешерлек итәргә тырышабыз. Укыйм. Әйдәгез. Төмән шәһәрендә яшәүче кадерле әниебез Нуретдинова Нурсия Хикмәтулла кызын 100 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Аңа саулык, күңел тынычлыгы, җан җылылыгын сүндермичә исән-имин булуын телибез. 100 яшь бер гасырлык гомер юлы михнәтен дә татыгансың, авырлыкларны да юкка иңнәреңдә күтәргәнсең. Ә, әмма без синең һичкайчан уфтанганыңны, зарланганыңны күрмәдек. Барлык кылган игелекле гамәлләрең якыннарың өчен генә түгел, әйләнә-тирәдәгеләргә дә үрнәк. Үткән юлларың чәчләреңә чәчләреңне чалартып, нурлы йөзеңне җыерчыклар белән бизәсә дә, синең безнең өчен иң сөйкемле, иң ягымлы, иң матур кешебез. Ә син безнең өчен иң сөйкемле, иң ягымлы, матур кешебез. Әниебез, ничә генә яшең тулса да, күңел көрлеген Җуймый гомер итәргә язсын. Җиргә кояш ничек кирәк булса, син дә безгә шулай бик кирәк һәм кадерле кешесең, дигәннәр балаларың, оныкларың, оныкчыкларың исеменнән Сарапулдан кызың Фәүзия. Сөбханалла, бер гасырлык юбилей. Әниләр булгач, кадерле әни булгач, әлбәттә, инде җырларыбызның да әниләргә багышланганын юлларбыз. Турыдан туры эфирда эшләүче сиңа миннән сәлам тапшыруының 13 апрель, якшәмбе чыгарылышы үз эшен дәвам итә. Элемтәгә чыгу өчен телефон номерларыбызны беләсез. Шулай ук смс хәбәрләр турында да онытып җибәрмәгез. Аларны хәтта чит илләрдән дә юлларга мөмкин. Бары тик дөрес итеп, матур итеп теркәргә һәм ТНВ сүзе белән башлап язып җибәрергә кирәк. Һәм алар тапшыруның азагына кадәр зәңгәр экраннарда күреп, күренеп сезнең якыннарыгызны сөендереп торырлар дигән Өметтә калабыз без, без дигәнем мин э, Фәридә Төхвәтуллина һәм Зөфәр Билалов. Инде бүген икәү бергә алып барабыз дисәк тә була тапшыруны, чөнки әңгәмәбез күңелле генә дәвам итә. Сез дә кушыла аласыз. Телефон номерларыбызны беләсез. Э, Зөфәр абый, менә Авторлар турында сөйләшә башладык та, интернет аша эзләп табалар дип, инде сезнең сайт та бик актив эшләп килүче сайтларның берсе бит әле. Эшли, Менә, Аллага шөкер. Кичә дә карап утырдым, дөрестән дә сораулар да күп ява. Бөтен сорауларга җавап биреп өлгерәсезме соң? Ә мин аның белән утырганым юк ла. Башка башка эшләрем күп. Сайт өчен кем җаваплы Анда, сезнең? анда бар инде безнең бер бер кызыбыз Нурия исемле, ул бик молодец кыз алып бара барлык эшне. Зәйнәп белән алар һәрвакыт хәбәрдарлар, һәрвакыт аралашып торалар. Нинди булса җитешсезлек яклары булса, җитешмәгән яклары булса, һәм кирәкле яклары булса, алар һәрвакыт шулай элемтәгә чыгып эшләрен алып баралар. Ә шәхсән сезгә аталган сораулар булса, алар җавап бирәме? Белмим, мин алар әйттем, әйтәм, андый мондый сораулар булса, миңа килмәгез дә, бирмәгез дә. Тормышта былай да сораулар, тормыш урамга чыгып киттең, адым саен сорау, адым саен проблема, шуңа күрә миңа килеп җиткәне юк. Ә гомумән интернет белән дусмы сез? Интернет белән дуслык бар, анда бит инде дөнья буйлап гизергә була. Төрле җыр иҗат юлында гына түгел, башка эшләр белән шөгыльләнергә мөмкинчелек хәр нык ачылды. Әзрәк шул үзеңне шушы заманга туры килгәнбез икән инде, әйеме? Аны теләсәң дә, теләмәсәң дә эшләргә кирәк. 60-70 яшен узган кешеләр дә, адәмнәр дә аның белән шөгыльләнәләр. Әби бабайлар да бик иркенләп аралашалар. Шуңа күрә ул кирәкле әйбер булгачтан, әлбәттә, әкренләп, әкренләп кенә. Аннан бит әле балалар үсеп килә. Ике малай, алар бит инде әзрәк төрттереп тә куялар. Яшегез бара, сез теге әкренләп артта кала торган буын дигән сүзне әйтмәсеннәр өчен. Калышасы килми. Калышасы килми, шуңа күрә үзеңне көчләп булса да өйрәнәсең һәм әлбәттә әзрәк шунда маташтырам инде кирәкле сайтларны кирәк булса табам. Иҗат, иҗат мәсьәләсендә дә бит, бизнес мәсьәләсендә нәкъ менә шушы интернетка килеп терәлә эшләр кайвакыт. Һәм иҗат мәсьәләсенә дигәндә авторлар да беләм, сезне менә шушы интернет челтәре аша эзләп табучылар бар. Табалар, хәйран гына табалар, шулай ук телефоннарны каяндыр эзләп табып та шалтыраталар, интернет аша да минем электронный адреска җырлар хәйран килде менә шушы елларда. Инде элек эшләгән авторларыбыз, әлбәттә, алар тамашачылар белән иң беренче шул Азат Хөсәенов белән эшли башладык бит, Инсаф Хәбибуллин, Илфат Дәүләтшин сабакташлар, Наил Шәймәрданов Башкортстаннан соң авылдашым бик матур җырлар иҗат иткән Габдразак Мингалиев, Башкортстаннан Мөдәррис Хәзетдинов, Фәнир Галимов, Сәүбән Чуганаев Башкортстаннан, Роберт Тимербаевлар, Азат Имаев, Мөбәрәк Мустафин дигән һәм Зифа Нагаевлар белән беррәттән шушы елларда чыкты безнең менә үзем күреп белмәгән, Зәйнәп белән күреп белмәгән автор, ул Илдар Сәлимов дигән егет, Магнитогор шәһәреннән бер 7-8ләп җырын җибәрде. Хәзер алар эшкәртү өлешендә инде аранжировкалар эшләнә һәм шулай Башкортстанның Нефтекама шәһәреннән Рифнур Мәҗитов дигән егет хәйран гына җырларын юнәлтте. Аның бер-ике җырын инде мин башкардым. Шулай булгач, әйтәм бит, әле яңа авторлар нәкъ менә шушы интернет челтәрендә табыла тора. Күрәмсең инде, алар безнең башкаруда ишетәсе килә үзләренең җырларын. Ул бит инде теге әйтәләр, на вкус и цвет товарищи нет дигәндәй, зәвык һәр кешенең үзенчә, һәр кешенең мондагы аппарат үзенчә көйләнгән. Шулай бит. Кемнеңдер тавышын син кабул итәсең, кемнедер кабул итмисең. Шуңа күрә шулай булгач, бу авторлар, димәк, безнең башкаруны алар кулай күрәләр һәм үзләренең җырларын ишетәселәр килә безнең башкаруда. Тамашачыларга ишеттерәсе килә, нәкъ менә сезнең башкаруда, сезнең менә язучылар, гадәттә бит инде драматурглар әйтәләр, менә шул театрда күрәсе килә, бу театрда күрәсе килә әсәрләрне, менә шушы артистлар тарафыннан уйналганын күрәсе килә дип, аларның да җырның мәгънәсен, җырның алар әйтергә теләгән фикерне сезнең аша җиткерергә телиләр. Бу инде икеләтә күңелгә барыбер рәхәтлек бирә торган мизгел бит. Анысын да онытып җибәрмик. Димәк, инде яңа җырларны яңа программада күрәчәкбез. Ә хәзергә тамашачыбызга сүз бирәбез. Кайлардан шалтыратасыз? Хәлләрегез ничек? Өзел. Кызылганыч өзелеп киткән икән. Бәлки әле без хатларны укыган арада шалтыратып та өлгерерләр. Укыйбыз, Фәридә. Әйдәгез. 13 апрельдә әниебез Сафарова Роза Тәлгать кызына 60 яшь тула. 60тамы, 60та шатлык та, күп сагыш та. Туры юлдан тайпылмадык, тайпылмадың, атламадың ялгыш та. Кайгыларга бирешмәдең, гашыйк булдың тормышка. 60тамы, 60та. Рәхмәт әйтеп язмышка, юл куймыйча сагышка, бирешмичә картлыкка, яшә әнием шатлыкта, 60тамы, 60та дигән бик матур шушындый шигъри юл. Сиңа әниебез барысы өчен дә рәхмәтләребезне белдерәбез. Котлау белән Земфира, Лилия, Лилия кызлары гаиләләре дигән. Сафарова Роза Тәлгать кызын котлыйбыз, 60 яшь. Турыдан туры эфирда тапшыруыбыз дәвам итә. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, телефон номерларыбызны исегезгә төшерәм. Безгә, әлбәттә, инде алдан сәлам хатлар юллау өчен дә турыдан туры эфир эчендә номерларыбыз бердәм. Шуңа күрә бик күпләр менә атна уртасында почта аша да хатлар белән язып юллап җибәрәләр безгә тәбрикләү сүзләрен. Кызганыч инде безнең, бәлки куанычкадыр дип тә әйтәсем килә, интернет заманы турында сөйләштек бит Нәзфәр абый белән дә. Инде бары тик телефон элемтәсе аша килеп ирешкән хатларны гына без турыдан-туры эфирда җиткерәбез. Аларны атна дәвамында юллый аласыз 8174 номерына. Бернинди кодларга басырга кирәкми. Бу очракта Татарстан буенча эшли әлеге номер Таттелеком, Телесат һәм ТВТ элемтә компанияләре өчен. Кесә телефоныннан шалтыратырга уйласагыз, ерак араларда яшәсәгез дә безгә элемтәгә чыга аласыз. 07223 тапшыруның коды 1616. Ә белешмәләр өчен сорауларыгыз, тәкъдимнәрегез, тәнкыйть сүзләрегез булса 570 50 32 телефоны буенча атна дәвамында эш көннәрендә без сездән шалтыратуларны кабул итәбез, һәрберегезнең киңәшләренә колак салырга тырышабыз. Инде менә шушы электрон форматта матур итеп сез әйтеп яздырган текстлар килеп ирешкәч, без инде аларны карап чыгып, матур сүзләр өстәп, шигырьләр өстәп, менә шулай Зөфәр абый кебек кунаклар тарафыннан җиткерергә тырышабыз бергәләп. Тамашачыларыбыз шалтыратып өлгергән, тыңлап алыйк башта. Кайлардан шалтыратасыз? Алло. Тыңлыйбыз сезне, сез турыдан туры эфирда. Исәнмесез, Буа районы Бикмураз авылыннан Рәмин булам. Тыңлыйбыз. Бүген минем апамның Буа районында Бикмураз авылында туып үскән, хәзерге вакытта Нижневартовск шәһәрендә яшәүче безнең өчен бик тә якын булган апабызның Гөлфирәнең бүген олы бәйрәме, 55 яшьлек юбилее. Кадерлебез, чын күңелдән сине туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, шатлыклы озын гомер кичерүеңне теләп калабыз. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын, туачак таңнарың һәрвакыт нурлы, күк йөзең һәрвакыт аяз булсын, гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшә. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Рәхмәт матур теләкләргә, бик ныклап хәзерләнгәне сизелеп тора бу тамашачыбызның. Сәгать биштән торган инде бу егет. Җырларны бергәләп сайларбыз, ничәнче санны ачып карыйбыз? Сигезенче санны ачырбыз. Сигезле булсынмы? Ачып карыйк, сигезлене Илмир Газизуллин башкаруындагы җырыбыз икән. Нижневартовский каласыннан ук шалтырата тамашачыбыз. Кайнар сәламнәребезне юллыйбыз, тыңлыйбыз сезне. Сез турыдан туры эфирда. Исәнмесез, Фәридә. Исәнмесез, Фәридә, исәнмесез, Зөфәр. Хәерле иртә. Сезгә Нижневартовск каласыннан шылтыратабыз. Бүген безнең иң кадерле кешебезнең Гайнуллин Хәниф Хәмит улының 50 яшьлек юбилее. Аны кайнар котлыйбыз. Шигырь юллары укып китәсе килә. Рәхим итегез. Тормышымның иң ямьле чагы, 50 яшь ул әз әле. Алда әле күп күпме бәхет, наз әле. Гомеремнең бу мизгеле туктап бер алу, үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Тормыш иптәше Филизә, улы Артур тәбриклиләр. Бик матур теләкләр, әлбәттә, инде җырларыбыз бераз гына соңрак яңгырар. Зөфәр абый, менә тыңлап торам да тамашачыларны, туганнарын котлады бит инде бу якларыннан чыккан тамашачыбыз. Без туганлык җепләре турында сөйләшкән идек. Әллә безнең кадр артында да ишетеп торалар инде дигән фикер туды миндә. Туганнар, апалар, абыйлар турында дөрестән дә менә сез гаиләдә инде бер дүрт егеткә бер апа безнең дип сөйләп кенә алган идегез. Инде тамашачыларыбызга да сөйлик, кадр артында калмасын. Иң кызыклысы бит аның кадр артында. Шулай инде иң олы безнең апабыз Сөембикә апаны туган көне белән котлап үтәсем килә. Монда шундый мөмкинчелек булгач. 9 апрельдә булган бит туган көне. Туган көне паспортта 11 апрельнең шул 9-ннан 11-нә хәтлек бәйрәм итәбез инде. Шуңа күрә апа туган көне белән сине дә. Безнең әтием дә шушы апрельнең шушы уннарында иде туган көне ул хәзер инде озак еллар үтте инде бу дөньядан китүенә. Урыны оҗмахта булсын дип әйтәсем килә. Гаиләдә чыннан да безнең без дүрт егет, иң олы безнең апабыз. Әлбәттә, үскәндә шук бит инде малай, малай кешеләр без бигрәк тә шук булдык. Авырлык әлбәттә апа өстенә төшә торган иде инде. Ул әнидән кала ул бит инде апаң булды икән, аның өстенә төшә. Ул ярдәм итешергә, җыештырырга, җыештырырга Шуклыклар өчен җавап бирергә әле. Ләгәдер егет теге идән идән чүпрәк белән шарт биреп торадыр шунда теге урамнан йөгереп тә кереп китәсең бит инде апаның идән җуган вакытында таптап китереп тә бирә торган чаклары бар нишлисең инде. Шул шуклык белән үтте ул вакытта бит инде өйдә хәзер генә балалар шушы әлеге дә баягы барып Терәләбез бит интернетка, шул ук iPad дисеңме, iPhone дисеңме, Смартфон iPad дисеңме, дисеңме? Бөтен нәрсә хәзер шуны тоталар да, шуны белән урамга чыгып китәләр, өйгә дә кайталар. Безнең заманда бит менә шушы урам, хоккей, футбол. Иң кадерлесе, Язгы иң менә, менә күңеллесе дә шушы шул язгы, булгандыр бугай. Язгы ни, гөрләвекләр вакытында инде уеннар башланадыр. Төрледән-төрле уеннар. Каян килгән ул элек-элек уеннар, буыннан буынга тапшырылган уеннар булгандыр инде. Гөрләвекләрдә агызадыр инде соң Агызып, йомычкалар, көймәләр корабльләр. ясап, урам, Көймәләр. урамның төрле җиренә теге баткалаклар ясап, анда инде рәхәтләнеп теге яхшы эш түгел инде ул, әлбәттә. Әмма олы-олы апалар, абыйлар да эләгә торган инде. Тәгәрәп-тәгәрәп китәләр янда. Безнең бит инде кибеттән кайталар әйберләр төяп, шунда алган теге әйберләре, Күчтәнәчләре, күчтәнәчләре тәгәрәп китә ризыклары. торган. И, анда әзрәк анысын өчен гафу итегез, үтенәм инде, гафу итегез, кемнәр эләкте минем ясаган баткалакларга ул шул вакыт балачак. Шуңа күрә ансыз да булмады Ә инде. апагызны туган көне белән Апа, котлыйбыз. котлыйбыз сине, әйе. Сау Барлык сәламәт булып, менә шушындый егетләргә апа булу үзе олы бәхеттер ул. Инде сезнең тәрбиядә, сезнең өлештә бар дигән сүз. Зөфәр абый менә бүген килеп, матур итеп хатларны да җиренә җиткереп укый икән. Димәк, дәресләрне яхшы хәзерләттергән. Әлбәттә, дәресләр беренче чиратта дәресләр иде. Уку. Тагын бер хатыбызны укып алырмын, сезгә бераз гына ял бирәм, үзем укыйм монысын. Барыгына Газимова Венера Миннегалим кызын туган көне белән ихлас йөрәктән котлыйбыз. Шушы көннәрдә аңа 61 яшь тулды. Гомер хәзинәсенә өстәлде тагын бер ел. Моңайма еллар үтә дип, елмай син, бәхетле бул. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын гомерең, шатлык, сөенечләр белән тулы булсын гомерең. Башкортстанның Салават районы Чүрәкәй авылыннан сыйныфташы, авылдашы Рәйхана тазалык, саулык, озын гомер, балаларының игелекләрен күрергә язсын дигәннәр. Язгы көндә, 13 апрель көнендә турыдан-туры эфирда язгы матур тапшыруыбызны дәвам итәбез. Язгы матур тапшыру дип әйтәм, чөнки бүген килеп ирешкән тәбрикләү, сәлам сүзләре аеруча күңелгә ятышлы булып тоела. Зөфәр абый, сезгә ничектер? Миңа шулай бик Монда күркәм итеп язылгандай укыйбыз тоела. дип таныш хәрефләр бар. Котлауга күчик менә, әңгәмә корып Юкмы? тормыйча гына. Ә, укырга түгелме? Әйдәгез алайса, Юк, котлауга белмим. тотынган икән, Монда котлаудан бит- башлыйк. Монда бигрәк күп җыйгансыз бит, шуңа күрә бит хәзер укырга да укырга инде. Киттек. Әйдәгез. Буа районы Суык Су авылында яшәүче әниебезне Салахова Наилә Кәбир кызын 85 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Кадерлебез, бүген барыбыз өчен дә зур бәйрәм. 85 ел эчендә Ходай биргән гомереңдә күпне күргәнсең. Сынмагансың, сыгылмагансың, ә берсеннән берсе чибәр. Энҗе бөртегедәй 5 бала үстереп, хәзер онык-оныкчыкларыңның уртасында балкып утырасың. Сиңа иң мөһиме алдагы елларыңда иминлектә сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә үтәргә язсын. Һәр теләгең Ходайның амин дигән вакытына туры килсен. Иң изге теләкләр белән балаларың, оныкларың, оныкчыкларың дигән котлыйбыз без дә. Зөфәр абый укырга дигәч, мин дә бер хатны укыйм инде. Алып баручыны санламый ярамас. Беренче сәгатьтә күбрәк эшне бетереп куйыйк әле без. 8 апрельдә Әлмәт районы Мөгезле Елга авылында туып, хәзерге вакытта Азнакай районы Чубар Абдул авылында яшәүче кадерле әниебез Сайфуллина Әнисә Харис кызына 80 яшь тулды. Кадерле, сөекле әниебез, синең күркәм юбилеең белән котлыйбыз. Син безнең өчен җирдәге иң газиз, иң кадерле зат. Гомерең буе безне кайгыртып яшәвең өчен Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Сиңа бәхетле картлык, ныклы сәламәтлек телибез. Кайгы хәсрәт күрмичә 90 йөзләрне дә әле бергә гөрләтеп каршыларга язсын иде. Арабызда гел шулай якты кояш сыман балкып куанычлар белән сагышларга бирешмичә яшә дә яшә әле кадерлебез. Балалар, кияү, килен, онык, оныкчыклар. Көнегез якты, нурлы, эшләрегез хәерле, бәрәкәтле булсын дигән теләктә Татарстан Яңа Гасыр һәм ТНВ Планета каналларының турыдан-туры эфирында эшләүче сиңа миннән сәлам тапшыру үз эшен дәвам итә. Инде Зөфәр абый менә әйтеп алдык, яз канатлану чоры дип, тамашачыларыбыз да канатланып китә, безнең видео котлау дигән хезмәтебездән дә бик актив файдаланалар. Монда инде Күргән бармы? үзләренең иҗатларын да күрсәтергә мөмкин, нәфис сүзгәме, җыргамы, моңгамы. Бүген дә менә бик матур итеп видео котлау әзерләгәннәр. Якыннары Казанда яшәүче Альбина ханымны тәбриклиләр юбилее белән. Бергәләп карап алыйк әле. Карыйбыз рәхәтләнеп. Менә шушындый үзенчәлекле тәбрикләүнең тәрән тамашачыларыбыз инде сез дә якыннарыгызга бүләк итә аласыз. Моның өчен безгә атна дәвамында эш көннәрендә 570 50 32 телефоны белән шалтыратып, я булмаса инде әлеге дә баягы интернет челтәрендә ТНВ Татарстанның махсус сайтына кереп, сиңа миннән сәлам бүлегендә барлык шартларны белешә аласыз. Э, юбилярга шалтырату дигән хезмәтебез дә бар. Әлегә инде ансы бераз гына студиябез үзгәрү сәбәпле туктап тора, ләкин видеокотлау хезмәтенә инде алдан Заявкаларны кабул итәбез әлегә. Ошадымы? Тәбрикләү сүзләре ничегрәк? Күңелле. Күңелле генә. Ну, булдыралар. Ну, иҗади кешеләр. Иҗади кешеләрнең үзләренә иң зур бүләк нәрсә икән ул, Зөфәр абый? Сезнең өчен шәхсән. Ой. Әнә дә бүләк, дөя дә бүләк дип әйтәләр. Мин бүләк нинди булса да кабул итәм. Нинди күләменә дә карамыйм. Иң мөһиме кешене ихтирам итү, игътибар. Булса шул бит инде. Менә э, Зәйнәб апа белән аралашканда да ул сезне еш кына аяклы энциклопедия дип атарга ярата. Шуңа күрә иң зур бүләк сезнең өчен яхшы китап түгел микән дим мин. Китап, китап. Әлбәттә, китап та. Китаплар бит алар бүләкне бит инде анекдотларда сөйлиләр хәзер. Шуңа күрә укыйбыз. Китаплар укырга вакытыгыз каламы соң? Шул сорауга җавап бирегез. Алла, хәзер китапларны бит инде сатып аласы юк инде. Шуңа күрә теге э, безнең Татарстаныбызның татар язучылары, шагыйрьләр э, ачуланмаслар. Интернетка керсәң, э, нинди телдә кирәк, шундый телдә китаплар да бар. Һәммәсендә Татарча укыйсыз күбрәк. Татарча да укыйм, русча да укыйм, әле инглизчә өйрәнеп кенә киләм. Укый, укый Бар да алда. Әйдә, хатны укыйбыз. Мин бит укыйсы килә. Хатларны укыйсы килә. Монда таныш хәрефләр булгач, Ульяновск өлкәсендә яшәүче Нуруллин Хөсәеннең 14 апрельдә туган көне. Абый бәгърем язгы бөреләр тулган, яфрак ярган кояш җылысы дәрт уяткан, күңелне юаткан көннәрнең бер мизгелендә тугансың. Шул якты мизгелең белән Котлыйбыз! Күңелең көн дә кояшлы, көн дә аяз булсын. Ак булсын, саф булсын, саулык сиңа, бәхет сиңа, гомер юлларың гөлләргә күмелсен. Син җирдәге һәр нәрсәгә гашыйк, гашыйк таңга, зәңгәр кичләргә. Син яшисең шундый матурлыкка, туган мат, э, тагын матур бер ямь өстәргә. Бу җиһанның матурлыгына сокланып яшә дә яшә әле. Без сине бик яратабыз. Иң изге теләкләр белән Кече Укмастан Сеңелләрең диелгән. Бик матур тәбрикләү сүзе безнең Тольятти якларына юлланучы Галдагысы Тәтеш районы Берлек авылында туып үскән, бүгенге көндә Тольятти шәһәрендә матур гомер итүче кадерле кешебез Харис Сабирҗан улы Әхмәтовның туган көне, юбилее, аңа 60 яшь. Олы йөрәкле, сабыр, киң күңелле абыебыз татар ир-егетләренә хас барлык сыйфатларны үзендә туплаган сыман. Кая гына эшләсә дә, һәрвакыт ихтирам тоеп хезмәт куйды ул. Безнең өчен дә тормыш өлгесе, абыебыз, синең тирәдә үзең кебек яхшы күңелле кешеләр генә булсын иде. Авырлыклар һич тә очрамасын, булса, аларны бергә-бергә җиңеп чыгарга насыйп булсын. Сәламәтлектән Ходай аермасын. Балаларыңның гына түгел, оныкларыңның да игелеген, хөрмәтен күреп, бергә-бергә озак яшәргә язсын. Чәчләрең ак булса булсын, йөрәгең картаймасын, һаман тынгы белми типсен, мәңге яшь булып калсын дип, хөрмәт белән яратып, энең Рәмис, Хөрия, Илназ белән Регина Безнең теләкләргә барлык туганнарың һәм якыннарың да кушыла, диелгән әлеге сәлам хатында. Шаулап, гөрләп яшәүләргә ниләр җитә? Инде шушы студиябездә аралашып утыру да, менә шушы күңелле мизгелләр дә үзе бер гомер дип әйтәсе килә. Әлбәттә, инде сез дә әңгәмәгә кушыла аласыз. Әле бүләкләр турында менә икенче өлештә нинди бүләк икәнен әйтми торыйк дигән ик, инде икенче өлешебезгә аяк бастык. Җырлыйм туган көнемдә дигән менә шушындый бик матур DVD язманы сезгә тапшырачакбыз. Зөфәр әфәнденең матур итеп язылган теләкләре белән, әлбәттә. Моның өчен безгә шалтыратырга һәм җырлар сайларга кирәк. Ә җырлар сайлаганда йолдыз тамгалы санны ачасыз икән, бик рәхәтләнеп шушы бүләкләрне сезгә тапшырачакбыз. Бәлки нәкъ менә алдагы тамашачы әле шушы бүләкне отып та куяр. Элемтәгә чыгып өлгергәнме? Шалтыраталар. Сез турыдан-туры эфирда. Исәнмесез. Саулармысыз? Фәридә, исәнмесез. Исәнмесез, Зөфәр. Сау. Мин Казаннан Наҗия булам. Әйе, Наҗия ханым, таныйбыз. Ишетәсезме? Ишетәбез. Ә, Верхний, Свердловский өлкәсе Верхний Тура шәһәрендә яшәүче сеңлебез Флюра, киявебез Илгизгә быел 60 яшь тулды. И шушы апрель аенда аларның бергә торуларына да 40 ел булды. Аларны тигезлектә озын гомер, балаларының игелеген күреп, сәламәтлек белән яшәүләрен телибез һәм бер генә куплет шигырь укырга рөхсәт итегез. Рәхим итегез. Алтын көзгә Алтын көзгә аяк баскан чакта узган язларны син сагынма. Көзләрдә дә язлар җылысы бар, якыннарың булса яныңда. Шушы әйбәт шушы теләкләргә си Дөбъяз авылында яшәүче сеңлесе Зөбәрҗәт, Мөнтия, Зөфәр гаиләләре белән Апай, Нәни апа, апасы Наҗия тәбрик итте. Барчасы да кушыла торгандыр. Инде сизеп торам, Таттелеком Телесет я ТВТ элемтә компаниясенә чык, элемтәгә чыккан тамашачыбыз ахрысы. Шулаймы? Әйе, әйе. Менә бит дөрес тоемлап алганмын икән инде. Җырларны да үзегезгә сайларга мөмкинлек бирәбез. Әлбәттә, күңелегезгә нинди сан хуш килә, шуны ачып карарбыз. Бәхетне сынап карыйк, бәлки әле бүләкле санны да ачып куярсыз. Амин, шулай булсын. Ничәнче сан сезгә карап тора? Алтынчы, аларга 60 яшь тулды, алтынчы сан. Кем икән безнең алтыда? Динә һәм Рафаэль Латыповлар башкаруында бик дәртле һәм матур җырыбыз нәкъ менә сезнең кадерле кешегезгә бәйрәм сәламе булып барып ирешсен дигән теләктә калабыз. Рәхмәт шалтыратуыгыз өчен. Кыскалыкта осталык дигән принцип белән шалтыратты ахрысы бу тамашачыбыз. Бик дөрес. Мин үзем дә яратам шулай төгәл кешеләрне, вакытында килгән кешеләрне, вакытында эшен башлап, вакытында эшен төгәлләп, кыска тоткан. Һәм үзегез дә бик төгәл кеше, студиягә ничәгә килергә дип әйтсәң, шул вакытта Зөфәр абый шаулап, гөрләп килеп керер. Һәм хатларны да шулай итеп укып җиткерер. Укыйбыз. Мамадыш районы Югары Яке авылында яшәүче әтиебез Хафизов Ленар Камил улына 14 апрельдә 75 яшь тула. Кадерле әтиебез, сине чын күңелдән юбилеең белән тәбриклибез. Сиңа корычтай нык сәламәтлек, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк булып, балаларыгызның игелеген күреп, бәхетле гомер итегез. Алдагы көннәрдә дә авырлыкларга бирешми, бары сөенечле мизгелләр кичереп, тигезлектә яшәргә язсын. Дусларның тугрысын, саулыкның имәндәй ныгысын, ныгын насыйп итсен. Хак Тәгалә язсын безгә булырга яныгызда, һаман сезне саклап йөртсен, тынычлык җаныгызда дигәннәр, иң изге теләкләр белән балаларың. Турыдан туры эфирда эшләүче сиңа миннән сәлам тапшыру үз эшен дәвам итә. Әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Телефон номерларыбызны беләсез. Шулай ук мөхтәрәм тамашачыларыбыз SMS хәбәрләрегезне дә юлларга онытмагыз. Аларны зәңгәр экраннарның аскы өлешендә күргән телефон номерлары буенча ТМВ сүзе белән башлап язып җибәрергә кирәк. Зөфәр абый, менә яз көне эшләр күбәйде дидегез дә, тагын бер бик җитди эш, бик матур гына концерт, тамаша безнең 27 апрель көнендә булачак. Ул да булса музыкаль дистә хитлар парадының туган көненә багышланганы. Һәм инде анда сезнең чыгышлар да көтелә. Була алабыз, әйе. Нинди җырлар белән барырга дип җыенып торасыз? Беренче туган көне музыкаль дистәнең. Телевизион вариантының дип әйтик инде. Нарасыебызның. Шуңа күрә, әлбәттә, без Зәйнәп белән катнашабыз, бик теләп. Җырлар әзер. Шушы музыкаль дистә телевизион конкурс дип әйтим инде, ярышма инде ул татарча була шунда. Хит-парад дип әйтәбез. Хит-парадта җиңеп чыккан җырларыбыз булыр инде. Шуңа өстәп тагын башка җыр да булыр. Гадәттәгечә тере тавыш белән Зәйнәп тә мин дә калганнар өчен җавап бирмибез. Әлбәттә, тере тавыш белән җырларга җырлаячакбыз һәр вакыттагыча. Зөфәр абый барабыз дип әйтте икән, димәк инде пунктуаль кеше буларак Зәйнәп ханым да, Зөфәр абый да шушы концертта катнашачак. Без сезне чакырып калабыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Пирамида күңел ачу концертлар залында булачак. Бик матур тамаша көтелә. Билетлар инде санаулы гына калып бара дип әйтәләр, шуңа күрә ашыгыгыз. Ә без исә хатларны укырга ашыгабыз. Укыйбыз. Алексеевский районы Кыршунталысы авылында яшәүче әниебез Гатауллина Зәйтүнә Хәбибрахман кызына 11 апрельдә 80 яшь тулды. Әниебез әтиебез белән бергә бөтен гомерләрен күмәк хуҗалык эшенә багышладылар. Без дүрт бала аларның тырыш булышчылары булдык. Кызганычка каршы әтиебез арабыздан арабызда юк, бакыйлыкка күчте. Әниебезнең алдагы тормышында исән-сау булып, бәхеттә гомер итүен телибез. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең дигәннәр балалары, кияү-киленнәре, оныклары һәм туган-тумачалары исеменнән бу хат. Зирәк акыллы әниләрен бәйрәмнәре белән тәбрикләгәннәр, ә алдагы хатыбыз исә безнең Башкортстан якларына юллана. Монысын инде үзем укып алырмын. 1960 елның ямьле яз көнендә 7 апрельдә Башкортстанның гаҗәп гүзәл табигатьле Караидел районының Кортлыкүл авылында гомер итүче Галихановлар Рифкать һәм Тәэмилә апалар гаиләсендә өченче бала булып дөньяга бер кызчык аваз сала. Тормыш юлы гел шатлык-сөенечләрдән генә торсын дип, аңа Гөлшат исеме бирәләр. Дөрес, адәм баласының гомер юлы куанычлары белән генә түгел, авырлыкларны җиңеп, максатларга ирешү белән дә кадерле бит. Гөлшат та укытучы һөнәрен сайлап, хезмәт юлын туган авылында башлый. Соңрак Нефтекамск шәһәрендә кала хакимиятендә бүлек җитәкчесе булып эшли. Бүген ул республиканың дәүләт һәм муниципаль хезмәт күрсәтү буенча күп функцияле үзәк җитәкчесенең беренче урынбасары. Эшендә гадел һәм тәҗрибәле, олы хөрмәткә лаек хезмәткәр булса, гаиләсендә балаларына үрнәк тәрбия бирә белгән әни һәм оныкларына сөеп туйгысыз ягымлы йөзле дәү әни. Дус туганның хәл-әхвәлен бер күз карашыннан тоемлап, акыллы киңәшләре белән юатып, мәшәкатьләрне җиңәргә булышучы олы җанлы, ярдәмчел кеше ул. Аллаһы Тәгалә алдагы көннәреңдә кызың Роза, улың Ирекнең кадер-хөрмәтен күреп, оныкларың Максим һәм Софияның уңышларына сөенеп, авырту-сырхау белмичә, кайгы-хәсрәт күрмичә, җаваплы эшеңдә бары тик уңышлар гына юлдаш булсын дип, тагын озак еллар нурлар балкып яшәргә язсын дип язганнар. Әлеге тәбрикләү сүзләрен барысы өчен дә рәхмәт әйтеп Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи һәм аның гаиләсе. Шулай ук инде тагын бер тәбрикләү сүзе дә өстәп куйганнар. Хәния ханымның кадерле энесе, бердәнбер энеләре Салаватның да шушы көннәрдә күркәм бәйрәме туган көне булган икән. Аңа саулык, сәламәтлек телибез. Иң мөһиме, туганлык җепләре өзелмичә, матур итеп алга таба да гөрләшеп яшәргә язсын. Без сине бик яратабыз дип, әнисе Фәния, апасы Хәния, сеңлесе Фирүзә һәм барлык туганнары тәбриклиләр аны. Гөлшат ханымны да, Салават әфәндене дә шушы бәйрәмнәре белән котлап, әлбәттә инде Хәния ханымнан килеп ирешкән тәбрикләү икән аның гаиләсе исеменнән, җырларның да аның башкаруындагысын шушы бәйрәм көнендә юлласак, икеләтә күңелле булыр. Татарстанның халык артисты син дөньяда яши дисәләр дип җырлады Хәния ханым. Фәрхи, әлбәттә инде сез дөньяда яши дисәләр, дөрестән дә без бик бәхетле мөхтәрәм тамашачылар. Бары тик сезнең өчен безнең матур теләкләребез дә, җырларыбыз да. Без сезнең белән һәрвакыт элемтәдә, инде сезнең белән аралашуыбызга чиксез шатбыз. Инде бүгенге кунагыбыз да шулай ук бик куанып элемтә бөтен тамашачыларның теләкләренә кушылып утыра. Зөфәр абый, менә баядан бирле инде тапшыру башында алып килеп куйган идегез, сиңа дип бер җыр яздым дигән бик матур бер җыентыкны. Күземне кыздырып тора, нинди җыентык икән бу? Венер Мөхәммәдиевның җырлары, композитор, инде ул танылган композитор, һәм инде ул юкка түгел, юкка түгелдер бу өстәлдә пәйда булуы әлеге китапның. Әйе, ул аны әле күптән түгел генә безгә күчтәнәч бүләк итеп җибәрде почта аша. Менә анда бик матур җырлар тупланган. Шулай миңа насыйп булмаса да, Зәйнәп башкаруынданың бөтен җыры яңгырады. Ягъни иң саллысы инде менә әгәр дә бәя бирергә була иҗатчы кешегә, әгәр дә аның чыннан да бер иҗат җимеше бөтен дөньяга татар дөньясына таныла икән, димәк ул инде булган, өлгергән шәхес дигән сүз. Менә Венер Мөхәммәдиевнең Авылым хатирәсе дигән җыры, әлбәттә, Зәйнәп башкаруында белмәгән татар кешесе юк та, нәниләрдән алып ак яулыклы әбиләргә кадәр белә торган җыр. Димәк, инде бу шәхес үзенең эшен эшләде дигән сүз мәгънә ята инде. Һәм аның юбилее да бит әле нәкъ шушы көннәрдә. Хаты да бар. Әйдәгез инде, сез ул хатны кайтырыгыз, мин аңа тагын бер тәбрикләү сүзе укып алам. Мамадыш районы Көмешкүл авылында яшәүче кадерле әниебез Зәкиева Закирә Шакирҗан кызына 10 апрельдә 88 яшь булды. Газизләрдән газиз әниебез, син булганга өебезнең нигезе нык, тормышыбыз ямьле, син безнең өчен дөньядагы иң кадерле якын кеше. Син безне тормыш дигән олы юлга чыгардың, без синең алда чиксез бурычлыбыз. Күңел күгендә кара болытлар йөрмәсен, гөрләшеп, муллыкта үзең үстергән балаларың арасында балкып утырырга насыйп итсен иде Ходай. Рәхмәт, әни, барысы өчен дә без бәхетле синең яныңда. Сине яратып, кызларың, кияүләрең, улларың, киленнәрең һәм оныкларың диелгән. Инде Венера әфәнденең котлавын да укып алыйк. 16 апрель безнең гаиләбез өчен гаять шатлыклы бер көн. Кадерлебез Венер Сайфулла улы Мөхәммәдиевның 60 яшьлек юбилее. Газизебез, безнең табигатьнең шушы нурлы мизгелендә дөньяга килүең очраклы түгелдер. Син бит үзең бөтен барлыгың белән тирә-юньдәгеләргә нур чәчәсең. Олысына да, кечесенә дә игелекле һәм кешелекле, абруйлы киңәшчесең. Ихтирам һәм хөрмәт казануыңның сере дә шундадыр. Син гаиләңдә хәстәрле ир, карт әти дусларыңа тугры юлдаш, тамашачыларың өчен танылган музыкант. Юбилеең белән котлап, киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын диебез. Иҗат чишмәң һич кайчан саекмасын, илһам канатларың каерылмасын. Аллаһ Тәгалә гаиләң бөтен, тормышың мул һәм имин, балаларың игелекле булып, озын гомерләр язсын. 60 яшь ул ир-ат өчен тормыш тәҗрибәсе тупланган бер чор гына әле. Шуңа да үз җырларыңдагыча 1000 ел яшә, 1000 ел сөй, яратуыбызны, ихтирамыбызны тоеп гомер ит. Хәләл җефетең, балаларың, оныкларың, туганнарың, кода, кодагыйларың һәм әлбәттә Зәйнәп белән мин дә үземнең гаилә белән шушы котлауларга кушылабыз. Исәнлек, саулык, иҗади уңышлар, тагын да күрешеп, аралашып, җырлар аша гөрләшеп яшәргә язсын. Инде менә әбиләрдән алып нәни сабыйларга хәтле белә торган җырны без алдагы реклама чыгарылышыннан соң туган көн бүләге буларак яңгыратырбыз. Күзләремне саклый Ык буйлары. Бу сукмактан үрдәк, каз кудым. Әрәмәдә бөрлегәннәр өздем. Басмаларга басып кер юдым. Өянкеләр һаман шул икәнләр. Кычытканнар һаман шул икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Өй түрендә мин утырткан сирень, серен саклый башка берәүнең. Якыннарым мине юксыналар, әлеге читтә йөрүнең. Өянкеләр һаман шул икәнләр, кычытканнар һаман шул икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Туган якка кайттым әле менә. Урамнардан кат-кат урадым. Бала чагым йөрде, арттан калмый. Авыл хәтеренә уранып. Өянкеләр һаман шул икәнләр, кычытканнар һаман шул икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Кемнәр исән, кемнәр юк икән. Кемнәр исән, кемнәр Күпме хатирәләрне кузгатучы нинди матур видеоязма, җыры да бит әле дөрестән дә һәрбер сүзенә бер мәгънә салынган, көе белән Шулай, тәңгәл шулай, килеп. шулай. Бөтен Тормыштан, истәлекләрне кузгатып тормыштан, атты. барысы да тормыштан. Барысы да тормыштан. Тормыш ул син сакларга тиешле мал мөлкәт түгел, ул бүләк һәм аны башкалар белән бүлешү кирәк дигән бер акыл иясе. Инде без дә менә шушындый җырларыбыз белән сезнең белән бүлешә алуыбыз белән бик шатбыз. Зөфәр абый, менә уйланып утырдым да, әле бит Зәйнә апа үзе дә бик матур гына җырлар яза башлады. Сез дә каләм тибрәтәдер идегез. Әйе. Сезнең иҗат кай тирәдә җырлар язу мәсьәләсендә соңгы арада язганыгыз бармы? Дөресен әйткәндә, теге тыгызрак фатирда яшәгәндә, ике бүлмәле Чистай урамында яшәгән вакытта, анда минем ничектер илһам нык киләдер, шигырьләр дә, көйләр дә үзеннән үзе чыгадыр. Менә ул теге шигырь язам, көй язам дип утырып, ул иҗат түгел инде, ул үзеңне көчләп, ул килергә тиеш. Мәҗбүр итү. Каяндыр, ие, Мәҗбүр каяндыр итү. мәҗбүр итү, каяндыр килергә тиеш ул өстән, югарыдан. Минем тукталып торды, нишләптер, шул 10-15ләп үземнең язган җырларым, көе, булмаса, шигыре язылган җырларым хәйран гына бар. Хәйран түгел инде шул 13-15ләп. Зәйнәп соңгы елларда менә Зәйнәпнең иҗат килә башлады. Шушы елларда хәйран гына көйләр языла. Ул һәрвакыт машинага барган вакытта да тиз генә айфонын кулына алып шунда көйләп куя, өйдә я булмаса шунда. Кая вакыт шунда төнлә дә кая да шыбыр-шыбыр йөри ул нәрсәләр шунда көйләр яздырып, иҗат килә, димәк, ул шундый халәттә булгач, ул табигать белән ниндидер бер чолганышта, бәйләнештә барып, ул килеп чыга инде ул илһам дигән Аллаһы мәгънә. Тәгаләдән Әйе. илһам килә дигән Әйе. сүз. Менә шулай. Сезнеке туктап тора әлегә. Минеке Җырлар мәсьәләсендә. пока стоп кранда. Тайм аут, алайса үзегез әйтмешли. Әйе. Инде алдагы э, котлавыбыз безнең чиста якларына юллана торган бик матур хатыбыз. Яз белән береләр генә түгел, күңелдәге иң самими ихлас хисләр уяна дибез. Безнең гаилә өчен икеләтә дулкынлана торган чор бу. Чөнки кадерле кешебез Мингалимов Нәфис Мансур улының туган көне. Быел 13 апрельдә аңа 60 яшь тула. Кадерлебез Чистай районының Йолдыз совхозында яши. Ул чын мәгънәсендә туган ягына гашыйк җир кешесе. Бөтен гомерен авыл хуҗалыгына багышлады, механизатор булып хезмәт куйды. Тырышлыгы, эшен җиренә җиткереп башкаруы, җитәкчеләрнең хөрмәте нәтиҗәсе Татарстанның атказанган механизаторы исеменә дә лаек булды. Маңгай тире белән көнне төнгә ялгап, җиң сызганып, күпме буразналар сызганын, күпме чакрымнар ураганын бер үзе дә, бер Аллаһы Тәгалә генә беләдер. Аның өчен җиһандагы иң кадерле манзара, күренеш ул, язын газиз туфрактан баш калкыткан уҗымнарның яшькелт дулкыны, җәен башаклар шаулавы, көзен игелекле бөртекләрнең амбарларга туплануы. Хезмәте авыр дими, аның һәр мизгеленең тәмен белеп һәм тәҗрибәсенә таянып, җаен белеп эшли ул. Гаиләсендә дә балалары Лилия, Люция, Илшатны, хатыны Галия ханым белән тырышлыкта, тигезлектә, эш сөючән, гадел, игелекле итеп үстерделәр. Лаеклы тормыш итүнең сере тырыш хезмәттә, кешелекле булуда икәнлеген үз үрнәкләрендә төшендерә белделәр. Бәйрәмеңдә сиңа, кадерлебез, ныклы саулык, тигез озын гомер телибез. Әле тагын күп еллар язлар шавын бергәләп тыңларга, гөрләвекләрне дә бергәләп каршыларга насыйп булсын иде. Күп санлы туганнары исеменнән диелгән әлеге тәбрикләү сүзендә Нәфис әфәндене шушы күркәм бәйрәмендә без дә бәйрәме белән ихлас йөрәктән тәбриклибез. Турыдан туры эфирда эшләүче сиңа миннән сәлам тапшыруның 13 апрель чыгарылышы инде акрынлап азагына якынлаша, ләкин бу әле без сезнең белән бөтенләйгә саубуллашабыз дигән сүз түгел, чөнки сезгә җиткерәсе теләкләребез бар, Зөфәр абый, шулаймы? Әлбәттә. Нинди теләкләр җиткерәбез тамашачыларга? Теләкләр ул һәрвакытта инде әйтелә, чын күңелдән. Э, әлбәттә, теләкләр һәрвакыт тормышка да ашсын иде. Нәрсә әйтим инде? Шул э, тапшыру башында әйткән сүзләрем, сугышлар бер үк булмасын. Туасы сабыйлар, балалар бәхетле авазлар белән, бәхетле киләчәге белән, икмәкле балалар тусыннар дөньяга. Алла бирсә озакламый. Үзендә дә артым көтәбез бит инде. Безнең милләтебезнең йөзек кашы булырлык бер адәм баласын дөньяга тудырсагыз, без бик тә шат булыр идек. Фәридә, Алла бирсә шулай булыр дип өметләнәм. Һәм әлбәттә, милләттәшләргә дә күңелләргә тынычлык булсын, борчулар булмасын, иминлек килсен һәрбер гаиләбезгә. Менә инде хәзер кыр эшләре башлана безнең авыл хезмәтчәннәренең. Аларга Алла ярдәм итсен. Э, матур э, уңышлар булсын көз айларында. Имин еллар Имин еллар булсын, икмәкле еллар булсын. Һәм концертларга да йөрергә онытмагыз дип исәргә төшереп алыйк әле. Апрельнең 27-сендә 17 э, сәгатьтә кичке Пирамида күңел ачу үзәгендә әлбәттә көтеп калабыз барлык тамашачыларыбызны. Шушы матур телевизион конкурсның музыкаль дистәнең бер яшьлегенә барыгызны чакырып калабыз. Рәхим итегез. Анда без дә булабыз Зәйнәп белән. Матур җырчылар була, эстрадабызның саллы җырчылары була. Җырлардан аерылмагыз. Көләс килгән вакытта да, җылы килгән вакытта да һәрвакыт җырны кабызыгыз, җырларны тыңлагыз, безне тыңлагыз. Э, җыр ул күңел дәвасы, шифа бирүче җыр, моң. Зөфәр абый, үзегезгә дә гадәттәгечә менә шушындый күңелле, гамьле һәм ямьле әңгәмә бүләк итүегез өчен рәхмәтләремне җиткерәм. Алга таба да шушындый күңелле, якты очрашулар насыйп булсын. Рәхмәт килүегез өчен. Инде бүген хатларны да тамашачыларыбыз кинәнә-кинәнә тыңлаганнардыр дигән өметтә калам. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, ә сез котлау сәлам сүзләрен юллый аласыз телефон номерларыбызны бар.